Хайырлы күн, Татарстан. Я очень много занимался литературой, анализом педагогической, спортивной литературы. Поэтому и стал на стезю тренера, педагога. Илдар Әхмәт улы Кошбахтиев 1941 елда Ташкентта туган. Аның әти-әнисе Рязань өлкәсенең Әҗи татар авылында туып яшәгәннәр. Шуннан аларны хөкүмәт тарафыннан Үзбәкстанга ярдәм күрсәтү өчен җибәрәләр. Футболга мәхәббәт аңа кичкенәдән үк юлдаш була. В те годы все мальчишки играли в футбол, всегда. У нас была целая компания, мы играли на улице. Притом, значит, покрытие это было, значит, из галек. На гальках играли в футбол. Перед вами в книге моей есть футбольная команда детского возраста, где я капитан команды. 1958 елда аны Үзбәкстан җыелма командасына кабул итәләр. Аның белән ул Тбилисида узган мәктәп укучылары спартакиадасында катнаша. 1959 елда ул Үзбәк дәүләт физик культура институтына укырга керә. Бу чорда ул политодел командасы өчен уйный, республика чемпионатларында катнаша. Институтны тәмамлагач, ул анда футбол кафедрасында укытучы булып эшләргә кала. Шунда ук аның тренерлык эшчәнлеге башлана. Институт командасы студентлар арасындагы барлык ярышларда да диярлек җиңү яулый. 1975 елда Илдар Кошбахтиев Ленинградта кандидатлык диссертациясын якларга тиеш була. Шул хөрмәткә аның командасы аңа күңелле бүләк ясый. Я готовился на защиту диссертации по футболу. Должен лететь в Ленинград, в институт Лезговта. Подходит ко мне Костя Баканов и говорит: мы обещаем вам выиграть первое место. А они должны лететь в Харьков. И действительно, они всех обыграли, заняли первое место. А я приехал с дипломом кандидата педагогических наук. Команда 3 тапкыр югары уку йортлары арасында СССР чемпионы булды. 1978 елда Үзбәк СССР партиясының үзәк комитетының беренче секретаре Шараф Рашидов аны старт командасы тренеры булырга чакыра. Ул Чкалов исемендәге Ташкент авиация җитештерү берләшмәсе каршында оештырылган иде. Аның җитәкчелегендә команда Пахтакор хәтер кубогына ия булды. Шулай ук төрле чемпионатлар призеры булды. Оздоровительный спортивный лагерь нам сделали, проводили сборы, отдыхали, тренировались и стали выступать успешно. В честь 50-летия завода заняли 4-е место в 7-й зоне чемпионата СССР. 2000 елда аны Левский командасының фәнни консультанты сыйфатында Болгариягә чакыралар. 2 ел дәвамында ул үз тәҗрибәсе белән бүлешә һәм футболчыларны әзерләү буенча чит ил тәҗрибәсен үзләштерә. Бүгенге көндә Илдар Кошбахтиев Ташкент мәгълүмати технологияләр университетының физик тәрбия кафедрасы профессоры булып тора. Методика подготовки юных футболистов, она немного отстала. Они все упражнения выполнять стоя на одном месте. А игра требует движения. Нельзя стоя на месте делать какие-то упражнения, которые потом навык образуется, а сбить его невозможно. Это наука. Илдар абый Кошбахтиев менә 56 ел инде бәхет тулы никахлы тормышта яши. Алар бик матур кыз һәм 2 онык тәрбияләп үстергәннәр. Сүз уңаеннан олы оныгы Казан федераль университетында магистратураны, ә кече оныгы быел шул ук университетның беренче курсын тәмамлаган. Ну, конечно, Алла готовит татарские блюда, которые я люблю, особенно перемач. Даже сосед, который живет на 3-м этаже, просит: приготовьте нам перемач. Но это действительно очень вкусно. По зятю видно. Вот. Эшкә багышланган еллар эчендә бик күп фәнни хезмәтләр, 4 педагогия фәннәре кандидаты, 4 докторант әзерләгән. Ул педагогика һәм социаль фәннәр академиясе академигы. 2011 елда аңа Антик World халыкара фәнни академиясе академигы исеме бирелде. Вот работа с докторантами, соискателями дают возможность все время находиться в спортивной форме. Ну и ряд упражнений, которые я нашел и сам придумал их, эффективных для развития работы мозга. Основа здорового образа жизни – это занятие физическими упражнениями. Илдар абый Кошбахтиев бик кызыклы һәм күпкырлы кеше. Ул яшь буын өчен үҗәтлек, хезмәт һәм тормыш сөйшәнлек үрнәге булып тора. Сәрвиназ Каримова, Ташкент, Яңа Гасыр каналы.